Батыршын урамындагы 20-нче йорт бу төзекләндерәчәк ишегалларның берсе. Биредә юллар чакыр-чукыр, беринде тротуарда юк, ә яшел зона исә шушындый ташландык хәлдә. Биредә балалар майданчыгы булыр урынга машиналар тезелеп киткән. Әлеге йорт алларын ишегалды дип атап булмый. Кыргый куаклар, сазлык, ватык атынгычлар халыкның нәкъ бу урыннарны тәртипкә китерергә теләве очраклы түгел. Ишегалларыбыз безнең Киров районында гомер буе каралмаган. Парковку бы расширили и детскую площадку что-нибудь сделать. Ну, менә юл җитми инде, юл. Аннан соң машиналарга куярга урын юк. Казанда быел шундый 425 ишегалдын тәртипкә китерәчәкләр республика буенча 1851 ишегалды. Моның өчен 17 миллиард сум акча бүленгән. Беренче чиратта начар юллы ишегаллары сайланган. Карагыз, менә бу уже чокыр гына директә, монда тәгәрмәч белән машина төшеп китәме? Бу Әлмәт ишегалды. Айрат Салахов яшәгәндә быел көзгә замана җилләре исәчәк. Миңа бик ошамый менә бу юллар. Күп еллар без интегәбез менә шул юллар белән. Ясагыз инде сине харычы. Безнең ишегалды программасы буенча бер типтагы проектларда кулланылачак. Типовой проектка шул җиде эш керә инде. Ул шул юллар ясала, шул тротуарлар ясала, гомер булмаган әйберләр. Ут кертә без инде бөтен освещение элементлар куябыз. Һәм шул балалар майданчыгы була. И яшел ни буенча аны куеп була. Кем аны карый, аны беркем дә аңламый. Ләкин зур микрорайоннарга бер типтагы проектлар туры килми, аларны 80нче еллардан бирле яңартмаганнар. Мәсәлән, Шоллының 40нчы комплексында. Бу кер элгечләр безнең ишегалдында кирәк түгел нәрсәкә дип. Кер элгеч урынына парковка, яшеллек, балалар майданчыгы, 40нчы комплекс тулысынча яңарачак. Монда менә моннан кисеп алып, юлны киңәйтү, элементлар детской площадки. И теге баштарак әзрәк спортивный элементлар, спортивный площадка итәбез дип уйлаган инде. Вот тротуарлар ватылып беткән, менә бордюрларны ремонтларга кирәк. Тишек юлдан жүреп булмый. Ну, местный юллар кирәк. 7нче комплекста да 19 йорт ишегалдын тәртипкә китерәләр. Мондагы һәр мәсьәләне йортта яшәүчеләр белән бергә хәл иткәннәр. Эш башлангач та киңәшләшеп торачаклар. Бик авыр проблема. Менә шушы УВДның артындагы стена. Менә аны рәткә китерергә кирәк. Аның территориясе федеральный җир дип атала инде. Безгә аны бик доверять итмиләр. Однако возможность появиться итте ул юлны 3 метрга киңәйткәчтен ул җирдә һәрбер организация белән шушындый сорауларны өйрәнеп чыктык. Дизайн проектларны инде киләсе атнада җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәргә җыйналар төзекләндерү көзгә тамамланыр дип көтелә. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Филүзә Хәмидуллина һәм Ирек Хәбибуллин. Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.